Каля алейхиссалату вассалам: "Әл-бузаку фил масаҗид фил мәсҗиди сайyiатун ва дафнуху хасанатун". Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вассалам әйтте: "Мәчеттә төкергән өчен кешегә гөнаһ языла. Ә бу төкерекне күмгән кешегә әҗер савап языла. Һәм инде кемдер уйларга мөмкин, ничек инде мәчеттә ничек инде мәчеттә төкереп була дип. Әлбәттә, бу безнең көн, көн, көннәрдә эшләнә торган гамәл түгел. Пәйгамбәребез вакытында мәчеттә идәннәр, ягъни паласлар һәм кафельләр һәм башка нәрсәләр булмаган. Пәйгамбәребезнең мәчетендә ком булган. Идәндә ком булган, ягъни идән идәне комнан булган. Һәм шуңа күрә кайвакыт, э, бигрәк тә инде авылдан килгән бедуиннар дип атала инде алар, авылдан килгән э, кайбер кешеләр мәчеттә төкерә торган булган. Мәчеттә төкерә торган булган. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, мәчеттә төкерү гөнаһ диде. Һәм бу төкерекне күмгән кешегә хәсәнәт, әҗер савап языла. Һәм бу хәдисне безнең көннәрдә ничек тормышка ашырып була? Әлбәттә, бүгенге көндә мәчеттә төкерүче кеше юк дип уйлыйм. Чөнки безнең мәчетләрдә бүгенге көндә идән, палас һәм башкасы. Ләкин, ләкин, әгәр мәчеттә күрәсең икән идәнендә чүп-чар. Әгәр аны алып куйсаң, шулай ук сиңа иншаллаһ әҗер савап язылачак. Пәйгамбәребез вакытында, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында мәчетне килеп җыештыручы бер кара хатын була. Мәчетне килеп җыештыручы бер кара хатын була. Бу хатын көннәрдән бер көнне үлә, төнлә үлә. Һәм инде пәйгамбәребезнең сахабәләре төнлә пәйгамбәребезне борчымас өчен э, бу хатынны инде аңа әйтмичә кенә э, җеназа укыйлар да бу хатынга һәм аны күмәләр. Һәм аны күмәләр. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу хәлне ишеткәч, Бу хатынның үлгәнен ишеткәч, сәхабәләренә әйтә, Нигә миңа хәбәр итмәдегез, ди. Нигә миңа хәбәр итмәдегез, ди. Һәм пәйгамбәребез үзе барып, шушы хатын күмелгән җиргә, кабергә, аңа барып шушы хатынга җеназа укый. Барып шушы хатынга җеназа укый. Шушы мәчетне җыештыручы хатынга. Мәчетне җыештыручы хатынга. Шуңа күрә мәчетне җыештыруның әҗер савабы зур. Һәм инде күрәсең икән мәчеттә чүп-чар идәндә, анда кәгазь кисәге һәм башкалар. Алып куй, алып анда чүп чиләгенә ташла, җә кесәңә сал, чыккачтан инде чүп э, чиләгенә ташла.